Бүгін жымға 22 октябрь эфирда Свободу қынары телевидениесі. Атын информацион студиясында сізні мен Райля Ғалявины сәлемлейм. Хайырлы кеш, біздің бүгінгі шығарылышта. Келешекні бұлдырабыз. Бүтін Рәсей халық санын алу 2021 шушы девиз білән үтә. Коронавирус білән вазғият кейрінкі райондашларыбыз актив рәуішті вакцина ясата. Ауыл жерліклерін комплекслы үстіру. Сатыш ауылында яр буы ясала. Октябрның 15-нен бүтін Россия халық сонын алу башланды. Оның бірінші 3 күнінде стационар участокларда барды. Әйінді буатына башыннан душанбы 18-нен сон алушылар үйлерге йөріп, кішілердің үзлері білән оралашып, сон алуына жанландырып жибәрділер. Шулай ук 3-нче ысулда гамәлдә, интернет киңлекләрдә дәүләт хезмәтләре аша сорауларга җавап бирергә мөмкин. Ил күләм олуг вакыйга барышы безнең күзәтүләрдә. Бу атна башыннан соба урамнарында менә шулай киенгән сон алучыларны очраткач, хәзер инде гаҗәпләнмибез. Октябрның 15-ннән бүтән Рәсәй халык сонын алу башланды. Исәпкә алучыны фирма шарфы, жилеты, сумкасы һәм планшеты буенча белергә була. Аларның һәр кайсының таныклыгы бар. Аны тикшерү өчен сорарга кирәк. Альфинур Сагитова бу компания барышында сон алучы булып эшли. Бүген ул МФЦ участогында эшләүче коллегасы яныннан сүзсез генә узып китә алмады. Мөнирә, исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Ярый, Аллага шөкер. Эшләрегез барамы? Бара, Аллага шөкер. Кешеләр киләме, Мөнирә? Монда кешеләр киләләр, язылалар. Һәр кеше үзе катнашырга тырыша. Район үзәге бойлар сабасында халыкча МФЦ, ягъни күп функциялы үзәктә шулай ук сон алу пункты булдырылган. Биредә бу җаваплы эшне Мөнирә Сабирова башкара. Көн дәвамында монда һәр төрле мәсьәлә белән кеше өзелми. Шул вакытта алар 2 куян койрыгын тотып, сон алу эшендә бетереп кайтып китә алалар. Кайбер кешеләр минем үземнең яныма килеп мөрәҗәгать итәләр, кайберләрен мин язылмыйсызмы дип киңәш бирәм. Язылып китмисезме, менә шушында килгән вакытта игә кереп йөрүчеләр дә булачак. Менә монда килсәгез, монда килгән вакытта, чират торган вакытта килеп язылып китсәгез дә була дип, кайберләр шулай дип киләләр. Кешеләр уңайсызланмый, бөтен сорауларга да җавап бирәләр. Барысы да канәгать. Лемара Нәҗмиева да бүген гражданлык бурычын үзәктә башкаруыннан канәгать. Чират көткәндә ул бик теләп сон алучы белән аралашты. Аның сорауларына җавап бирде. Тел буенча булган сораулар милләт кешеләрен барлаучы мөһим пунктлар дип ассызыклый. Сон алу компаниясе зур эш башкара. Менә монда шушы үз эшем белән килгәнлектән менә шушында да кирип чыгарга булдым. Мин аны бик кирәкле дип табам. Ни өчен дигәндә, татарлар илнең төрле якларына таралган. Аларның югалмас өчен менә шушы кеше санын алу бик кирәк дип уйлыйм. Алар белән аралашу, алар белән бер-береңне белү бик кирәк бүгенге дөньяда. Татарларның күпме икәне югалмасын өчен. Бүтән Рәсәй халык санын алуда районда 9 стационар участок эшли. Аларның икесе бойлар сабасында, хакимият йортында һәм күп функциялы үзәктә. Калганнары Шәмәрдән, Измә, Арташ, Тимашык, Икшермә авыл җирлекләре биналарында урнашкан. Район буенча барысы 56 сон алучы билгеләнгән. Һәр участокка 600-гә якын кеше туры килә. Бу үз чиратында 200 хуҗалык ди Альфинур Сагитова. Эш процессы эше инде. Сорауларга җавапны бирәләр бик әйбәт. Инде безнең инде үзебезнең инструкция бар, ничек сораулар бирергә тиеш икәнен, біз сорауларны биреп, тыңларга тиеш үзебезнең респондентларны. Минем участокта, счетный участокта Үзбәк Закиров урамнары булды, Татарстан урамы булды, инде Гали Закиров урамнары булды. Шул, булай бүген көндә бик әйбәт бара, Аллага шөкер, шулай гына исән сагына уздырып җибәрергә язсын. Альфинур Сагитова сон алучылары белән кичке якта очрашу отышлырак ди. Көндезге сәгатьләрдә ул үзе дә эштә, һәм участогындагы күп кешеләре бу вакытта өйдә тормый. Бүген дә бикле капкаларны шактый шакырга туры килде. Андыйларга листовка калдырып китү каралган. Өйдә булмаган кешеләр белән безнең бар үзебезнең листовкасы мәгъбәр инде, анда бөтен информация бирелгән, нәрсә өчен килдек без име, анда язып куйган листовкага номер телефона стат отделы Соба районның и үзебезнең сотовый телефоннарын язып куябыз. Шундый ук бар, конечно, инде информация җибәрелгән, что
Біздің соба кішілері могут по-разному переписаться в этой программе. Можно через госуслуги. Шулай телефоннан звонить етіп еме сөйлешуге могут, когда они дома бывают инде еме. Или инде шулай етіп йортлардан йортларға йөрибез. Но Аллаға шүкір, күршілері дәген бек булыша, например, еме кірген кішілерінің бет инде еме. Әйтәләр, бұл кіші үйдәме, юқмы, бүтін информацияны бирәләр. Шуңан үшін бек зур рахмәт. Сон алучыларга карата респондентлар игътибарлы. Өйдә булучылар аларны якты йөз белән танып каршы ала. Капка төбенә чыгып торучылары да бар. Исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Безнең российский перепись населения бар. Минем исемем Сагитова Альфинур, я язганы переписчик. Сон алучыларга барлыгы 33 сорау әзерләнгән. Алар 2 блоктан тора. Бер блокта кешенең үзе һәм йорт хуҗалыгы турында, икенчесендә торак шартларына кагылышлы мәгълүмат алына. Бу сорауларның берсенә дә сагаймаска кирәк. Чөнки нәкъ менә сон алу нәтиҗәләреннән башкарма комитет һәм закон чыгару органнары, фәнни хезмәткәрләр, студентлар, шәхси бизнес вәкилләре, сәяси партияләр һәм башкалар файдалана. Әйтик, башкарма хакимият органнарына сон алу нәтиҗәләре инфраструктура, юл, газ үткәргеч, электр үткәргеч линияләр төзү кебек эшләрне планлаштыру өчен кирәк. Гади кешеләр сон алу нәтиҗәләрен күзәтеп, тулаем ил белән таныша алалар. Без гомер буе шушы сабабызда яшәдек. Шушында 2 балабыз үсте. Алар инде китеп урнаштылар. Хәзер икебез генә яшибез, иптәшем белән икебез генә. Бик матур сабабыз, көннән көн матурлана, ямлана. Менә переписчиклар керде. Бүтән сорауларына булдыра алганча дөрес итеп җавап бирергә тырыштык инде. Халык санын алу девизын киләчәкне булдырабыз дигән сүзләр озата. Һәм илдә яшәүче бер генә кеше дә килер көненә битараф булырга тиеш түгел. Бу кампания 14 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Коронавирус белән вазгыять киеренке. Районда сентябрь айыннан авыручылар саны көчле темплар белән үсә башлады. Авырудан саклану чарасы вакцина ясату. Бу хакта тулырак безнең хәбәрдә. Хәлсезләнеп 2 көн бөтенләй хәлем булмады. Йөрдем, аякларым теге йөрүгә өйрәнгән балалар шикелле нетте. Булай килә башлады. Шуннан мен әйтәм, бу теге афат чирмәнлә соң мен әйтәм, нәрсә икән бу, тиктем алга шулай дим. Шуннан борыннарым тыгыла башлады. Башларым авырта башлады. Буларга әйттем инде, мен әйтәм, авыртам ахрысы мен дип. Яттым инде аннары, хәлем дә бетте. Сатыш авылында яшәүче Дания Мәсхутова коронавирус билгеләрен вакытында белеп ала. Икенче көнне авыл фельдшер киңәше буенча гаиләләре белән район үзәк хастаханәсенә мөрәҗәгать итәләр. Тиешле дәвалану авыруны җиңәргә ярдәм итә. Хәзер Дания апа вакцина ясату буенча уйлана. Менә Казанда да бер туганыбыз авыртты инде, врач әйтте ди. Ул 73 яшьтә, вакцина ясатмаган булсаң, син көрәш алам. Ул бик каты авыртты 90% белән. Көрәш алмыйдыр дип әйтте Дания. Ул да әйтте инде. Может, инде ясатырмын бакын. Киленегез вакцина ясаткан. Киленем вакцина ясатты, ул җиңелрәк кичерде инде. Менә яшь кеше дә булгангадыр. Ул минем шикелле үк мин гайран авыр кичердем инде. Район үзәк хастаханәсенең кызыл зонасында 37 кеше яшәү өчен көрәшә. 2 пациент ИВЛ аппаратына тоташтырылган. 100дән артык райондашыбыз табиблар күзәтүе астында өендә дәвалана. Ел башыннан барлыгы 1537 авыру очрагы теркәлгән. 50дән артык кеше арабыздан китте. Сентябрь аеннан башлап авыручылар саны көчле темплар белән үсә. Было 840 случаев коронавируса, из них 603 больных с пневмониями. Мы видим, что только за такой короткий период, насколько увеличилась заболеваемость коронавирусом. В основном это около 70% населения, это лица трудоспособного возраста, из них более 80% составляет пациенты старше 60 лет, и в основном это пациенты, которые тяжелыми формами болеют, в основном пациенты, которые непривитые и у которых имеются хронические заболевания. Что хочется сказать населению? Вот, исходя только из своего участка, болеют в основном тяжелыми формами те пациенты, которые непривитые. Байлар сабасыннан Наҗия Тәҗиева вакцина ясатыр алдыннан табиб күзәтүен үтәргә килгән. Таҗлы вирус аеруча 60 яшьтән өлкән пациентлар, хроник шире булган кешеләр өчен куркыныч. Прививка алучылар гадәттә тизрәк савыга. Вакцинироваться итеп җиңел кичергән кешеләр инде үз туганнарын вакцинациягә җибәрәләр. Алар инде чынлап та инанган кешеләр үзләренең туганнарын вакцинироваться итәргә өндәп вакцинациягә җибәрәләр инде.
шул теге күбрәк аңласыннар, безне ишетсеннәр иде, безнең хәлгә керсеннәр иде, халык тагын вакцина чынлап та күп исследованиелар үткән әйме, тикшерелгән вакцина эффективный. Теге телевизордан да әйтәләр бит инде, ни дип, вакцина тикшерелгән на 95-99% работает дип инде. Менә үзебездәге хәзер бит инде безнең вакцинация башланганнан бирле вакыт үтте. Менә кем җиңел кичерә, вакцинироваться иттеңме дигән беренче сорауга, вакцинироваться иткән халык менә инде үз опытымнан чыгып әйтәмме, җиңел кичерә инде. Бүгенге көндә хастаханәдә Спутник V, Ипивак Корона һәм Спутник Лайт вакциналары бар. Соңгысы иң популяре. Аны авыртып терелүчеләр һәм хәзер ревакцинация узучылар ясата. Ирек Мөхәддинов шундыйларның берсе. Беренче вакцинацияны коронавируска каршы инде январь айында ясаткан вакытта Спутник V, икенчесен ясаттык февраль айында, менә 6 айдан артык вакыт узды. Башта гриппка каршы ясаттык вакцинацияны коллектив белән. Хәзер менә Спутник Лайт ясаттык, икенче ревакцинация өлеше инде монсы. Бүген иштек, тиз арада гына уздык медосмотрларына. Беренчесен ничек кичергән идегез? Беренчесендә бик әйбәт кичердем, бернинди симптомнар да, бернинди температура, андай үз-үземнән начар хис итү дигән бер нәрсә дә булмады. Гаиләбездә күп кеше ясаттымы? Гаиләбездә бөтенебез менә бүген бәләкәй малайында пыштым, 18 яшь тулып китте. Аңа да ясаттык. Бүгенге көнгә барлыгы 11655 кеше вакцина ясаткан. Бу район халкының 48% дигән сүз. Коллектив иммунитет булдырыр өчен 80% кирәк. 60 яшьтән өлкәнрәкләрнең 28% прививка алган. Вакцина кабул иткәннәргә аерым саклык чаралары бар. Алар белән шәфкать туташы Римма Сабирова таныштыра. Бүген кайнар мунча кирмисез. Авыр хезмәт эшләмисез бүгенге көндә. Акылгын эшемлекләр кулланмыйсыз. Бу чирне узу өчен ике генә ысулыбыз бар: чирләп терелү яки вакцина ясату. Билгеле, вакцина ясату яхшырак. Әлеге сүзләр илебез президенты Владимир Путинныкы. Чирнең ни дәрәҗәдә катлаулы икәнлеген авыртып терелгәннәр генә белә. Үзебезне һәм якыннарыбызны вакцина ясатып кына саклый алабыз. Сатыш авылы соңгы елларда бик матур үзгәрешләр кичерә. Биредә халык өчен мөһим объектлар төзү белән бер рәттән уңайлы мөхит тудыру юнәлешендә дә киң кырлы эшчәнлек алып барыла. Бүген авылда авыл җирлеген комплекслы үстерү федераль программасы кысаларында яр буе ясау проекты гамәлгә ашырыла. Тигез юллар, төзек күпер, авыл күрке. Сатыш Казан каласына район капкасы буларак бу яктан чын-чынлап мактана ала. Кешеләргә уңайлыклар тудыру юнәлешендә эш биредә бер генә көнгә дә тукталмый. Инде менә гасырлар дәвамында куе агачлык, чытырманлык, сазлык, тагын әллә нинди сүзләр белән атап булган елга яры танымаслык хәлгә килгән. Бүген биредә ПМК мелиорация оешмасы осталары баш күтәрми хезмәттә. Табигатьтә алар белән бер теләктә. Балчык, таш белән эшләргә бик уңай кыры көннәр тора. Бүгенге көндә инде без таш чыгарып, шушында таш салып, таш җәябез. Менә шушы басманы изгенә үзгәртеп ясыйбыз. Һәм дальнейшем монда каралган безнең юл җәю, пешеходный юл, әйтик, аны җәясе бар. Агачларны кисү, 1000 еллык тамырларын алу, сазлык булган майданны күмеп күтәртү, елга изен саклап калу, як ярларын ясау өчен күпме хезмәт киткәнен күз алу кыен түгел. Монда кеше факторы да, техника ярдәме дә бердәй мөһим. Мондый эшләрне эшләп була, техникалар субханалла бар дигәргә була. Мин инде рәхмәтне әйтәсем килә үзебезнең район башлыгына, Рәис Нургаличка, үзебезнең директорыбызга, Расил Васильевичка һәм инде рәхмәтемне әйтәсем килә шушы үз идарә башлыгына Фаилгә. Безгә инде шушындый эшләр белән тәэмин итәләр, халыкка эш бирәләр. Аларга барсына да бик зур рәхмәт инде. Гасырлар дәвамында җиргә иңгән бу үзәнне менә шулай күтәртү өчен 1680 куб метр, ягъни 300 КАМАЗ балчык ташыла. Ярларны ныгыту өчен 90 КАМАЗ таш китерелә. Бүген ул ташларны яр буена трактор белән дә, кул белән дә тезәләр. Эш 1 минутка да тукталмый. Вакытны бушка уздырырга ярамый. Ике ярны тоташтыручы басманы да әзер дияргә була. Соңгы тимер каркаслар эретеп беркетелә, артыннан ук буяу эшләре дә башкарылып бара.
Биредә быелга планлаштырылган эшләрдән җәяүлеләргә тротуар ясауына калып килә. Җирлек башлыгы Фаил Шафигуллин үзе дә көн сайын эшчеләр янында булып, эш барышын контрольдә тота. Авылда яшәүчеләр өчен игълан ителгән төрле программаларда катнашу безгә гел юл ачып тора ди. Бу безнең программа комплексное развитие сельских территорий программасы нигезендә безнең бу набережный салынып ята. Инде бу программа керер өчен инде без башта заявка җибәрдек. Шушы заявканы кабул итеп, безнең инде Татарстан Республикасы шушы заявканы кабул итеп алып, бу идеяны кабул итеп, шушы набережныйны елга ярым матурлатуны эшен башкарып чыгабыз инде шу программа нигезендә. Безнең бу эш инде яз көне башлаган, инде без бу эшне башлап җибәрдек. Агач кисү белән ике ягында да безнең ярның клен агачлары, тал агачлары, бик ямьсез агачлар бар иде. Шуларны кисеп, кистек. Шуннан соң безнең октябрь аенда ПМК мелиорация оешмасы шу грантны конкурсына утып килеп эшли башладылар. Алар инде үзләренең эшләрен дәвам иттеләр. Шушы агачның тамырларын алып бетереп, шулай ук инде калган агачларны кисеп бетереп, аннары инде безнең яр буйларын тигезләп матурлап, елганы кырларын зурайтып, балчык салып, шулай ук инде таш салдылар. Һәм дә инде безнең хәзер басманы эшләп яталар матурлап, шулай ук тагын калып бара инде безнең тротуар җәяүләр тротуары җәяү инде безнең бу тротуар ярның ике ягынан да бара торган булачак. Халыкка шушы яр буенда хозурланып, матур итеп йөрергә тротуардан шундый мөмкинлекләр турылачак, Алла бирсә. Җирлектә яшәүчеләр авылда барган мондый үзгәрешләргә бик шат. Инде хәзердән үк бирегә килеп, ял итеп, һава сулап йөрүчеләр бар. Алар яр буеның тәмам әзер булуын зарыгып көтәләр. Шушы матурлыкларны карарга дип көн сайын бер чыгып әйләнеп керәбез. Шушы сөйініп менә шушындагы әрәмәлекләрне бетереп, сазыкларны бетереп, шушылай иттереп эшләгәч, рәхмәт җитәкчегә, райондагы Рәис Нургалиевичка. Менә субыйлары матур була. Шушында чыгып, җәй көннәрендә исән-сау утырырга язсын да, йөрергә язсын. Шушы субыйларында, матур субыйларында. Набережный дип әйтәләр бит инде. Набережный булгач, набережный булса, шунда бүтән ниләрен эшләп бетереп, шунда балалар йөрергә, балалар уйнарга урыннары бар инде аларның. Шулай иттереп бик матур була икән эшне. Сатыш авылы яр буе безнең чыгарылышларда әле тагын яктыртылар. Аны бар матурлыгы белән чагылдырып хәбәрләр әзерләрбез. Эшне ахырына җиткерү, барлык хыялларны тормышка ашыру өчен тагын да финанс чыгымнар кирәк. Җирлек башлыгы бу нисбәттән яңа программаларда катнашу турында инде бүгеннән планнарын барлый. Шушы көннәрдә Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе һәм район мәгариф бүлеге Икшермә кадет интернат мәктәбе укучылары арасында наркоманияга каршы көрәш темасына язылган иншалар конкурсына нәтиҗә ясады. Иң яхшыларны мәктәпкә барып бүләкләдек. Икшермә кадет мәктәп интернатында төрле төбәкләрдән җыелган 200-гә якын бала белем һәм тәрбия ала. Укытучы һәм тәрбиячеләр көн дәвамында алар янәшәсендә, сыйныф сәгатьләрендә иң борчыган мәсьәләләр турында фикер алышалар. Төрле ысуллар ярдәмендә баланы начарны яхшыдан аерырга өйрәтәләр. Наркоманияга каршы көрәш темасына иншалар язганчы да бу хакта сөйләшүләр, җаваплы кешеләр белән очрашулар үткәрелгән, видеороликлар күрсәтелгән. Иншалар бәйгесендә җиңүчеләрне Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова һәм мәгариф бүлеге методисты Ләйсән Гайнуллина бүләкләде. Очрашуда без иншаларда җиткерелгән иң мөһим фикерләргә кабаттан әйләнеп кайттык һәм алар хакында фикер алыштык. Наркомания куркыныч чир. Үз җәмгыятебезнең бөтен тармакларын җимерергә мөмкин. Дусларым, аяк булыгыз, берегездә икенче юлны сайлый күрмәгез. Шуны онытмагыз. Без гүзәл җиребезнең киләчәге, милләтнең байлыгы аның сәламәтлегендә. Ул темага күп сөйләшәбез, күп чаралар үткәрелә. Үзебезнең укытучыларыбыз да аның турында сөйлиләр һәм без аның белән бик таныш. Һәр чорда да наркотикларга каршы көрәш алып барылган. Куллануны тыю турында карарлар кабул ителгән. Яшьләр тәҗрибәле кешеләрнең фикерләренә колак салсыннар иде һәм дөрес яшәү рәвеше алып барсыннар иде. Һәркемнең үз бәхете бары тик үз кулында. Безнең мәктәптә күп чаралар, сыйныф чаралары үткәрелә. Шулай ук без тагын татар теле, әдәбият, биология дәресләрендә наркотикка
наркотик темасына сөйләшәбез. Миләүшә апа безгә наркотикның бик әшәкәй авырту турында сөйли һәм біз үзебезгә яхшы яшәү дигән сүзләрне девиз итеп куябыз. Укытучылар Миләүшә Гарәфиева һәм Кадрия Шәрифуллина наркотикларның яшьләр арасына үтеп керүе иң борчый торган күренешләрнең берсе. Шуңа күрә укучылар арасында сәламәт яшәү рәвешен пропагандлауны беренче урынга куябыз диләр. Иң куанычлысы бу яктан алганда мәктәптә иминлек. Без үзебезгә моны иң беренче чиратта төп максат итеп куйдык. Татар теле дәресләрендә дисеңме, әдәбият дәресләрендә һәм шулай ук инде сыйныф сәгатьләрендә без бу хакта балаларыбызга пропаганда алып барабыз. Әдәби әсәрләрдән чыгып тагын һәр вакыт тәрбияви максатны беренче урынга куябыз. Һәм инде наркотикларның кеше сәламәтлегенә нинди зур зыян китерәчәге, аларның үз тормышларын какшатуларын сөйләп таныштырып барабыз. Балаларыбыз аңламый дип әйтеп булмый. Безнең мәктәбебезгә төрле яктан килгән балалар җыелган. Biz аларның әле тулысынча белеп бетермибез. Шуңа күрә инде балаларны бу яман чирдән сакларга телибез. Әлбәттә сәламәт яшәү рәвеше беренче максат итеп куябыз. Нәрсәләр хакында дөрес итеп туклану, чисталыкны саклау, дөрес яшәү рәвеше алып баруны сөйлибез. Һәм шулай ук инде наркоманияга каршы конкурста да укучыларыбыз бик теләп катнаштылар, берсенә-берсе матур иншалар яздылар. Алар хәбәрдар бит инде, чөнки без бик күп мәгълүмат бирәбез аларга, газета, журналлардан дисеңме, төрле телевидениедан карап, һәм инде әлбәттә биология дәресләреннән чыгып, нәтиҗә ясап, алар менә шушындай иншалар язалдылар. Наркомания кешелеккә яный торган афәтләрнең берсе. Аңа каршы бердәм булып көрәшкәндә генә яхшы нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин. Сатыш авылында түзелеп сафка баскан зур мәхәббәт бина үзенең ишекләрен ачты. Авыл халкы аны зур шатлык итеп кабул итте. Районыбыз авыллары елдан-ел матурлана һәм яңа биналар төзелә бара. Сатыш авылында да тиз арада үтә мәхәббәт бина сафка басты. Мәдәният йортын, Сатыш авыл җирлеге советын, китапханәне, спорт залын бер туба астына җыйган ул. Моңа кадәр халыкны үтә кысан бүлмәләрдә кабул итә идек. Хәзер эш урыннарыбыз үзенә тартып тора дип сөйли Сатыш авыл җирлеге башлыгы Фаил Шафигуллин алга булган эш планнары белән таныштырып. Инде безнең халык ярдәме белән үзара салым акчасын җыеп бетереп 2021 елда авылларга юл салу, шебин юл салынды. Инде бу елда Алла бирсә шушы эшләрне дәвам итеп, халкыбыз актив булып, бердәм булып, үзара салым акчасын җыеп тапшырып, инде республикадан өстәмә акчасы кайтып инде яңадан халык өчен файдалы эшләргә ниятләп торабыз. Сатыш авыл җирлеге сәркәтибе Раила Зиннурова, бухгалтер Зилә Әхтәмоваларның да күңелләре күтәренке. Заманча, матур итеп салынган бу бинага гозер белән килүче авылдашларның сорауларына җавап тиз табылсын иде диләр алар. Республика программасы буенча төзелгән мәдәният йорты чыннан да күз явын алырлык. Төзелеш эшләрен алып баручы Акташ оешмасының Сабадагы участок начальнигы Васил Әхмәтов һәрвакыт яңалыкка омтылып эшләүләре турында иде. Яңалыкка омтылыш ул безнең һәр стройкада барлыкка килә ул. Аның беренчедән глава администрация рәисе Гаиш яңалык кертергә тырыша. Менә баскычларны күргәндәгечә әле мин калайлардан шәдек инде. Булай түбәләр икенче төрлемдә мотор иттереп эшләнелде инде. Булай яңалык кертелә, моторлак эшләргә тырышабыз. Ничә квадрат метр? 840 квадрат метр bu klubның квадраты инде. Менә төзүче кеше буларак авыл халкы сезгә килеп, рәхмәтләр әйтеп үткәндер, бик матур күренә бит урыннан. Андый хәлләр булмадымы? Андый хәлләр әйтте булды инде, ничек булмаса инде. Авылны ялемдереп җибәрде, менә монда biz килгәнче шүплек киеп бит инде. Нинди агачлар? Авыл советыннан молодец. Менә һәр кыйларын бик матурлап куялар. Алга таба бүтән авылның ял итә торган бер урыны булачак инде. Узган җомгада мәдәният йортында беренче рәсми чара үтте. Анда Саба муниципаль район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов катнашты. Төзүче оешмабызга бик зур рәхмәт инде, чынлап та булдырып чыкты. Эшләр җиңел бармады. Нәрсә әйтәс килә, республикабызга рәхмәт. Шушы бина безнең республика программасы
буенча төзелде. Шушы бинаның бәрәкәтен күреп, халык җыелып, бергә шушы бинада төрле чаралар үткәреп, алга таба да яшәргә язсын. Әйе, җитәкчеләрнең матур теләкләре чынга ашсын. Шулай гөрләп эшләргә язсын. Мәдәният йортында булып узган мәдәни чарада теләк тәкъдимнәр дә күп булды. Спектакль карарга килгән сатышлылар каршында Васил Әхмәтов мәдәният йорты директоры Азат Султановка символик ачкычны тапшырды. Спорт белән шөгыльләнергә менә дигән спорт залы булган, китапханәсен, мәдәният йортын үз эченә алган бу бинаның ишекләре һәр вакыт ачык булсын. Мәдәни чаралар булып торсын һәм халык анда актив катнашсын. Быел гына да, бер ел эчендә безнең менә бу Сотыш авылында шушындай мәхәббәт бина калкып чыкты. Крен авылында без авыл клубы ачу бәхетенә ирештек һәм инде Лесхоз поселогында безнең зур ремонт эшләре бара бүгенге көндә. Әлбәттә, бу зур чыгымнар сорала. Нинди генә авыр заманалар дисәк тә, мәдәнияткә шушын хәтлек зур чыгымнар тотып ярдәм иткән өчен бары тик җитәкчелеккә зур рәхмәт әйтәсе килә. Булар барысы да гади авыл халкы өчен эшләнелә. Райондашыбыз Раил Галиәкбәров өстәл теннисы буенча җиңүләре белән куандыруын дәвам итә. Шушы көннәрдә ул Испаниядә үткән турнирда көмеш медаль яулады. Саба Арена спорт мәктәбендә аны сөенеп каршы алдылар. Өстәл теннисы буенча Россиянең спорт мастеры Раил Галиәкбәров 13-17 октябрь көннәрендә Испаниянең Плая Даро шәһәрендә трек хәрәкәт системасы зарарланган спортчылар арасында үткән турнирда бик тә уңышлы чыгыш ясады. Кемеровдан Алексей Коновалов белән бергә уйнап, Испания командасына гына калышып, көмеш медальгә лаек булды. Раил турнирдан кайтканның икенче көнендә үк Саба Аренага тренировкага килгән иде. Аны биредә Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, тренеры Фарход Исмаилов һәм башкалар каршы алды. Раил коронавирус булу сәбәпле ярышларга эләгү бик катлаулы ди. Испаниядагы ярышларда 15 илдән 114 спортчы көч сынашкан. 14-дән 17 октябрьнең Испания Плая Даро дигән шәһәрдә үтте турнирлар. Спортсменнар Франция, Испания, Кувейт, там бары спортсменнар, курыкмаганнар, килгәннәр. Үзебездә бик борчылдык баштан. Буламы, булмыймы? Шуннан шикләнеп билетлар алгач, турнирда катнашу өчен акчасын түләгәч, границаны чыккач, самолетнан Испанияга төшкәч, тынычландык инде. Испанияга Татарстаннан үзем генә бардым. Без Мәскәүдә очраштык инде команда белән. Сборная Россия Кемеровдан бары уенчылар, башкортлар бары, Москвадан, Екатеринбургтан бары уенчылар. Бөтенебез бергә Мәскәүдә очраштык та, шуннан очтык команда белән. Раил Галиәкбәровның җиңүләрендә тренеры Фарход Исмаиловның да өлеше бик зур. Гомумән, югары категориялы тренер Фарход Усманович районда адаптив спортның үсешенә бик зур өлеш кертә. Раил тормышының иң авыр мизгелләрендә аның белән очраша. Ә бүген тренеры аның турында алтын егет, без инде Парижга исәп тотабыз ди. С Раилем Галиәкбәровым судьба нас свела. Лет 5-6 уже, как мы работаем, сотрудничаем вместе. Золотой парень. Когда я с ним повидался, он был вообще далек от настольного тенниса. Как раз вот этот был момент депрессии у него. Я пришел к нему домой, говорю: Раиль, давай мы будем сотрудничать. Мы будем отныне одной семьей, одной командой. Он мне поверил. И теперь мы идем по этому трудному, нелегкому жизненному спортивному пути. Мы сейчас взяли курс на Париж 2023. На Паралимпиаду. И я, например, благодарен району за поддержку. Всесторонняя поддержка идет от района, от руководства. Я вот, пользуясь эфиром, хочу поблагодарить в эфир руководство района за поддержку, которую оказывают не только Раилю, всем нашим ребятам оказывают мощную помощь, финансовую, психологическую. А вот такие условия создало руководство района, это
Просто грех не работать в таких условиях и не готовить достойных спортсменов. Хәзерге вакытта Раил тренеры белән бергә декабрь айында Санкт-Петербургта узачак Россия һәм Петр Кубогы уеннарына әзерләнә. Узган якшәмбедә Рәсәйдә беренче тапкыр әтиләр көне билгеләп үтелде. Әтиләрдән башка яшәешне күз алдына да китереп булмый. Тормышны җигелеп тартучы, безне һәр яклап яклаучы көчле затлар безнең шиксез хөрмәткә лаек. Җәмгыятьтә хатыны вафатыннан соң, я булмаса башка төрле сәбәпләр аркасында ялгызы гына бала тәрбияләүче аталар саны да елдан-ел арта. Безнең районда алар белән аталар берләшмәсе ныклы элемтәдә тора. Бәйрәм көне дә аларны Сабантуй спорт мәдәни комплексына җыйдылар. Районда ялгызы гына бала үстерүче 19лап әти бар. Бу гаиләләрдә 34 бала тәрбияләнә. Бәйрәмгә барысы чакырулы булса да берничәсе генә килгән. Аларны иң элек район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов тәбрикләде. Соңыннан әтиләр берләшмәсе рәисе Фәниз Закиров мөрәҗәгать итеп, бәйрәм программасы белән таныштырды. Махсус чакырылган байкерлар, аларның мотоцикллары да күңелле башлангыч булды. Алар янында Фәнил Зиннатуллинның 3 малае да кайнаша. Yıldan artık уже bir özüm 3 malayı terbiyelep üstürem. Bir malayım 7. klasta okuyor, birisi 5. klasta, birisi 3. klasta okuyor. Ничек шулай килеп чыкты сез балалар сезгә калдылар? Нашар yolga bastım ya. Нашар yolga baskandan sonra şöyle gelip şey. Фәнил абый улларын шын егетләр итеп тәрбияләргә тырыша. Егетләрнең өчесе дә көрәш белән мавыга, призлы урыннары да бар. Атик бер бәйрәм белән матур теләкләрен телим. Байлар сабасыннан Рауя Фаттахова кызы вафатыннан соң оныкларын кияүе белән бергә үстерә. 2 малай да сүз тыңлаучан. Тормышны бергә ничек тә җиңеләйтергә тырышалар. Воспитывает 2 внуков с помощью отца его, Мухиева Наифа Наилевича. Вот один из них Мухиев Риналь, второй Мухиев Емир. Они учатся, один в 5 классе, другой во 2 классе. Вечерами занимаемся, уж уроки делаем вместе. Помогает и брат, и дочь. После смерти дочери, конечно, было очень тяжело и трудно воспитывать их. Но надеюсь, что в дальнейшем они будут нашими помощниками, помогать нам во всем будут. Хоть и есть трудности, но стараемся все делать по мере возможности. Очень довольны. Большое спасибо руководству и всем, кто здесь принимает участие и поддерживает нас. Большое всем спасибо за этот праздник. Всех отцов хочется поздравить с этим праздником, пожелать им счастья, здоровья. Если здоровье будет, остальное все прибудется. И все, чтобы у них было в жизни хорошо, и чтобы им была всегда поддержка со стороны детей и по мере возможности родственников. Җитәкчеләр балалар аларның әтиләре өчен бай программа әзерләгән иде. Сабантуй коллективы бу көндә алар өчен эшләде. Ярыш атлары аларның яшәү шартлары белән таныштылар. Теләге булган балалар махсус инструктор ярдәме белән ат һәм понига атланып йөрде. Агачларга тарттырылган баулардан йөрүдә күп балалар өчен беренче тапкыр булды. Махсус күзәтү астында алар курку һәм шул ук вакытта зур хисләнү белән атлады. Йөреп карау теләге көчле, вакыт-вакыт балалардан чиратта барлыкка килде. Командаларга бүленеп пинбол уйнау аеруча малайларны кызыктырды. Мишанбаш авылыннан Динар Мөхәммәтов улы Дилүз Кәрим Хафиз белән килгән. Улы малайлары уйнаган вакытта ул кичкенәсен күзәтә. Авысына 14 яшь, инде Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләх, паспорт алырга җитә инде. Уртанчысына 5 класста, ул 12 яшь булайны, 3-сенә 5 яшь. Шул, әлхәмдүлилләх, берсе 7 класста укый, икенчесе 5 класста укый, 3-сен детсадка йөртәбез инде машина белән. Динар үзе Мишанбаш һәм Кырбаш авылларының почта хезмәткәре. 5 вакыт намаз укый, балаларына да дини тәрбия бирергә тырыша. Үзем динле кеше булгач, динле тәрбия бирергә тырышам инде. Шул хәзерге заманда шул күбрәк компьютер, телефон дигән нәрсә бик багыналар инде. Шул аны компьютердан да әле әзрәк аерып җибәрмәсәң, көнне буе утырырлар иде. Дөресен әйткәндә, менә мин үзем авырту кеше булгач, миңа дин яга кирәкме? Дин бөтен кеше идә динле булып намаз укысалар, мин үзем дә шир югалар иде, дөресен әйткәндә. Менә шул күрә динле яктан тәрбияләргә тырышам инде. Үзем дә 2 этажлы салган идем. Үзем дә әзрәк торып, теге
Төшеп, қонып, өзім де яшармын деп нетер енді. Мына бала-шағаларын шул яға бик опасный шулны. Көне компьютерларда отыра. Қарап тұрмасаң, түні бойы да отырған мұшылар алар. Сіз қазір әтияне янында? Әби бабай бар инде, Аллаға шүкір, өзімнің әтиянелер. Алар сменада булгач, әле берсе эш табыла, әле икенчесе эш табыла. Шулай итеп, Казан хәле гере эшлинде, әни дәгән, әти күрше авылда шәмәрдән эшлинде, шул сменада йөреп эшли. Уеннар тамамлангач, кунакларны кайнар чәй, тәмле аш белән сыйладылар. Бу бәйрәм әле беренче тапкыр оештырылды. Киләчәктә ул тагын да популярлашып, тагын да активрак үтәр. Әтеләк бер җәмгыятьтә ялгыз әтиләр, ятим балалар булмасын иде. Хөрмәтле әтиләр, рөхсәт итегез сезне Саван муниципаль районының әтиләр берләшмәсе исеменнән әтиләр бәйрәмен тәбрик итәргә. Сезгә алдагы тормышыгызда матур, имин тормышта яшәргә язсын, балаларны тәрбияләп, игелеген күреп, сөенеп яшәргә язсын. Бәйрәм белән. Атна информацион программасы кысаларында сезнең игътибарга әзерләгән хәбәрләребез шулар иде. Безнең тапшыруларны экранда күрсәтелгән сылтамалар аша ВКонтакте һәм YouTube каналларыннан үзегез теләгән вакытта кирип карый аласыз. Саба сулышы, саба хәбәрләрендә. Үзегезне һәм якыннарыгызны кайгыртыгыз. Коронавируска каршы сакланып, вакцина ясатыгыз. Бүгенгә сау булыгыз.